Кодыда булып тора, диелде әлеге очрашуда. Мәгълүмати технологияләрдән гел уңай ягына күрми катнашучылар. Интернетта яшен тизлегендә тарала торган хәбәрләр арасыннан егет-кызлар дөрес яки ялган мәгълүмат булуын аера белмиләр. Яшьләр шәһәрендә ислам проблемалары буенча фикер алыша торган дискуссия клубы барлыкка килү дә шуның белән аңлатыла. Барысы да яшьләрнең киләчәге хакында борчыла. Менә безнең яшьләребез нинди булыр икән? Алар безнең милли, дини менә шул үзенчәлегебезне, телебезне саклый алырлар микән? Тарихыбызны саклый алырлар микән? Аларда милләтпәрвәрлек калыр микән? Менә шул гомергә безнең менә милләтебездә булган олыларга хөрмәт итү, үзеңнең халкыңның гырыф-гадәтләрен тану, белү, аларны балаларына тапшырып калдыра алу. Бу кыйммәтләрне без саклый алырбыз микән дигән борчу бар. Дискуссия клубын оештыручылар төрле милләт кешеләре, нигездә тарихчылар, цифрлы мәгълүмат өлкәсендә танылган белгечләр. Традиционный ислам – это не религия войны, это религия мира, добра, надежды. Утырыш вакытында көнүзәк мәсьәлә татар телен саклап калу проблемасы да күтәрелде. Молодежь забыла свой язык татарский. Если на родном языке не разговаривают дома родители, то просто школа одна не поможет. Гарифулла Абжалимов Кызыл Кош авылында хәзрәт. Бу конференцияга үзе белән яшь дин кардәшләрен дә алып килгән. Алар минем иң яхшы ярдәмчеләрем ди хәзрәт. Кызыл Кош яшьләре зиратларны авылны тәртиптә тотырга булыша. Монда күбәйбер сөйлиләр, тормыш турысында да сөйлиләр. Ислам динен менә ныгытып без яшьләр белән сөйләшәбез. Мин әйттем инде, яшьләр күбесе урысча сөйләшәләр, татар телен онытайлар. Кайсы менә смешанный браки бар. Алар күбесе инде урысча сөйләшәләр. Безнең инде мин бәләкәйләрем бар, бәләкәйләрен тырышам. Аларны татарча аңлый баштадылар. 6 яшьтәләр минеке. Всего запланировано 8 мероприятий, это второе мероприятие уже проходит. Да, то есть мы думаем, что пройдет еще 6 мероприятий, мы хотим, что эти 6 мероприятий пройдут так же интересно, как и сегодняшние. 2021 елның май айында Томскта бөтен дөнья яшьләр форумы узарга тиеш. Татар егет-кызлары үзләре турында лаеклы дәрәҗәдә белдерә алырмы? Мондый очрашуларда шуңа нигез салына да инде. Тәҗрибә әйбәт, Аллаһка шөкер. Мен бик риза. Бу нәтиҗәләр шул халыкка эшләсен. Томск мусламаннары эшләсен, Сибирь өлкәсендәге мусламаннар эшләсен дигән ниятта без Алла куса башлап чыгарсак, башын башлага авыр, но Аллаһка шөкер башы башланды. Томскидан Елена Софиуллина, татарлар.